вакытта да җәмәгать эшендә булдым. Тимешев мәктәбендә эшләгәндә отряд совет председателе булдым. Ondan соң инде эшли башлагачыннан комсомол секретарь булдым. Безнең оешма районда иң алдынгы колхоз оешмаларының берсе иде. Бер районда комсомол пленумы булды, шунда мин чыгыш ясадым. Чыгыш ясаганнан соң инде райком беренче секретарь Усман Садыкович Закиров инде миңа сорау бирде, сез кайда эшлисез дип инде. Мин мәктәптә эшлим дидем инде. Бөтен соннарны тиеп карамыйча, нитмичә үз башым белән дөрестән дә шунда кайнап эшләгәннән ул аңлады инде. Шуннан соң әйтте ул, менә безгә шушындый Зарипова кебек кадрлар тәрбияләргә кирәк дип. Һәм бер ара узганнан соң мине райком бюросына чакырдылар. Һәм шунда радио тапшыруларны җаваплы оештыручы итеп билгеләделәр. Ул вакытта эшләргә бик авыр иде инде. Почтаның кечкенә генә бер бүлмәсе. Гыйлә җавы аны тоташтырып бирә торган иде инде, шытыр-пытырда килә торган иде инде ул. Шундай шартларда эшләде инде. Хәзер инде минем аннан киткәнемә 50 ел. Казанга барган вакытларда такси белән соңгы вакытта 2 мәртәбә барырга туры килде. Икесендә дә инде кешеләр утырып бара бит инде, шулай сөйләшеп барабыз да. Кара, сез радиода сөйләгән Ракия Гарифуллина түгелмесең? Шуның тавышы бит бу. Сезмесез? 2 мәртәбә шулай менә барганда да кайтканда шулай сөйләделәр. Редакциядә шул радио тапшыруда эшләгән вакытларым мин шундый сагынып искә алам. Мин анда күп тәҗрибә алдым, кеше белән кешене аерырга өйрәндем. Гомумән бик җылы хатирәләр калдырды инде ул минем күңелдә. Хәзерге көндә авылда яшәү өчен бөтен шартлар тудырылган инде. Асфальт җәелгән бит инде. Газлар кертелгән, су кертелгән. Медпункт эшли, мәктәп, китапхана, ясли сад эшли инде. Матур гына мәчетебез бар, анда да шактый гына кеше йөри. Шулай ук Шавкат Бектемиров Әлбәндәр булып уйнаган киемнәре. Шушы авылда, шушы дигездә туганмын. Шушында үстем. Ана 25 яшькә чыгып Чаллыда Камазда 30 ел яшәп кайттым. Камазда эшләп. Ана 2000 елны әним авырып китте дә. Шуны карага дип 2000 елда биреп шушында ягада шушы үз туган нигезендә яшәп ята. Әнине карады бит ел. Әниде васият итеп шушы нигездә син торырсың, балаларымны карарсың, кашаларсың, узатып куярсың. Дип инде dedi ol. Şu әним әмәдү дә шушында яшәп ята. Авылда рәхәт. Күршеләр, авыл кешеләр шәп. Бөтен сикерәләр, хәлне беләләр. Менә шушы бәйләүләр бәйләп, кишләр утырып, бик күп кешеләрне өйрәтте бит кайткач. Әз булса да файда керебе бар. Кәңшә сатам инде. Тик утырганчы дип. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bu məktəbimiz bizdə 95-ci ildə açıldı indi.
Birinci Hazretimiz Eyüp abi oldu. Oranıcı makta olsun. Bu meştebizden aşığı için o bir zor küçük kuydu. Şunun buralarını kaytarttı, negizinden alıp şu meşidin açılışına hatlı o armet almayı işleyen avulumuzun hürmetli kişilerinin birisi. O hazır günde vefat buldu. Oranıcı makta olsun. Ondan sonra bulduğumunda imam bulup Nıgmanı Ferifat abi. Sonra bir kurkamına bir motor işledi. Bu meşid için zor gücün sarf etti. Bunun içindeki minberlerinden alıp başkalarına, kitap şkaflarına haddi anık indi. O hamma narsani öz kulu bilen yasadımında öz kişinin hizmetin kuygan hazretlerimizin birisi. Ol to'g'ri bana şu zahmet yerden ölüp gitti. Yangi yil oldindan noyabr oyida. Hazır ekinde men bunda imam bulup turam endi. Ayı bana şimdi biz Alabug'da yaşagan edik. Ondan pensiyaga chiqqandan so'ng mana 2 yil bo'ldi Alloh bersa yozga. Shu avulda yashaymiz, shunda umr etamiz. Masjidimiz bek ko'rkam, bek motor, jalosi kirgan, tahoratnomalari bor, butun o'ng'ayligi bor. Avulimiz uchun, bunda yoshlar uchun, qartlar uchun da barimiz uchun da bu bir jilu, bir juma namozlarini o'qish o'rni endi. Juma namozlarında hozirgi kunda avulumuzning bir 7-8 ulkan kishisi kela, hamda mana bu so'nggi juma namozida videoda bir 15-18 lab kishi bo'ldi. Ramazon oyina kiramiz. Hozirgi kunda shu hozirlik bora. İnşallah Allah bersa bergan bo'lsa 1-apreldan 1-taravih namozimizni o'qiyacakmiz. Taravih namozlarini masjid qartlarimiz yuri, Allohga shukr. Yıl sayın taravih namazlarını uzdurabız, alıp barabız, okuyabız. İnşallah bir yıldağın şol okularımızına devam edip taravih namazlarını, orazalarımızda targa nasip olsun. Bizning avlumuzdan çıkan, bizning hürmetli abistayımız Tanzila apa Badik kızı var. Ol Çalı'da yaşayıp, şu dekabr aylarında Minanda bulgan vaqtda ул миңа şu мәчеткә садака итеп 50 мең сум акча бирде. Әйтте, "Әне менә утыгыз өчен, газыгыз өчен, суыгыз өчен тутарсыз" дип. Аннан соң кайтканнан соң мин аны уйладым да инде, мин әйтәм, бу акча вакытыга китеп бетер дип, аннан соң аның рөхсәтен алып, шушы люстраларны алырга булдым. Менә хәзерге көндә бу Танзила апаның кем әйткәндәй берген şu zor бүләге безнең мәчетебезне бик күркәм итеп яктыртып тора. Yılda devlet programması boyunca tuzgan durak deyip anları yaş spesialistlarga ol hocalığı programması bilen şuşa iğne salıp çıktık. Biz bu günde Allah'a şükür deyip yaşayız. Turmuşumuz var yaktan da jetiş. Allah'a şükür 3 malay terbiyelep üstüremiz. Şimdi bundan sonraki iller tanış bulup, İsan sol selamet bulup, birge hava haterlersiz İsan sol selamet diye yaşarga yazsın. Olda hizmet etimiz, şuşunda yaşayız, avlumuz büyük motor, şista var yaktan da bulgan, avulda yaşayan şekilde tugumuz bizge. Şun belege yine şakar şekilde motor avlumuz, gerekmişli şu avulda kullanıp birge tanış motor tırmışta yaşarga yazsın. Hemen bizge şu dilekler. Yaşlar olay bulmasa da yok diye aytib bulmay var. Avulning pakaga kelajagi bor deb aytirga bo'lar.